Атна башында террорчылыкка каршы көрәш комиссиясы әгъзалары Соба муниципаль районы бинасының актлар залына җыелды. Көн тәртибенә кертелгән мәсьәләләр яңа елга әзерлек, ил көннәренең тыныч, имин булуына багышланган иде. Район үзәгендә һәм авыллардагы торак объектларда яңа елның озын каникулларында террорчылыкны булдырмый калу мәсьәләләрен яктыртып, Соба муниципаль районы эчке эшләр бүлеге начальнигы урынбасары Фәрит Гатауллин сөйләде. Яңа ел ялларында мәгариф учрежденияларында, яшьләр һәм мәдәният сарайларында хәвеф-хәтерләрне булдырмый калу өчен төрле чаралар күрелә. Мәгариф бүлеге хезмәткәре Алиса Гыймадиева, мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин, яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гариповларның чыгышлары шушы мәсьәләләргә кагылган иде. Шәмәрдән авылы районыбызда Собадан кала иң күп халык яши торган урын. Анда кеше саны да күп, торак йортлар, Uyushma учреждение предприятияларда шактый. Шәмәрдәнгә төрле җирләрдән килүчеләр дә бар. Шәмәрдәндә мәчетләрдә һәм ширкәүдә эшли. Айдар Гәрәев сөйләгәннәрдән без биредә террорчылыкка каршы эшләр үз җае белән алып барылуы хакында белдек. Терроризм һәм экстремизмга каршы профилактик чаралар үткәрелүе хакында да сөйләде ул. Комиссия утырышын Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов алып барды. Ул залда утыручыларга профилактик эшне тагын да көчәйтергә кушты. Террорчылыкка каршы көрәш комиссиясе сәркәтибе Азат Хәлилов алга таба эшне махсус план нигезендә алып барырга, үзеңне һәм башкаларның иминлеген саклау өчен ниләр эшләргә кирәклеге хакында әйтте. Һәм 2023 елда хисап тотарга тиешле кешеләрнең исемлеге белән таныштырды.